Чираттагы кутлау хаты шулай ук Николаевка районы Зур Чирклей авылыннан килде. Бүген әлеге төбәктә гомер кичерүче мөхтәрәм якташларыбыз Фуат Билал улы һәм Ажирә Исхак кызы Юсуповлар гаиләсе бриллиант туйларын каршылыйлар. Алар бергә гаилә кырып яши башлауларына 60 ел тулган. Өстәвенә бүген Ажирә апаның 90 яшьлек күркәм олы юбилее. Ә инде октябрь айында 90 яшьлек юбилеен шулай ук Фуат абый да билгеләп үткән булган. Бихисап олы тантаналар белән аларны котлап, алдагы хатны укып китәм. Без бу дөньяда иң бәхетле кешеләрдер. Чөнки үзең дә инде олы яшьтә булган чакта, әти-әниеңнең исәнлегенә шатланып яшәү Худайдан бүләк дип саныйбыз. Әти-әниебез безне дөрес итеп тәрбияләп үстерделәр. Олы тормыш юлына чыгарыр өчен аякка бастырдылар. 60 ел эчендә борчылулар да, куанычлар да, бәхетле мизгелләр дә кичерделәр алар билгеле. Бүген алар безгә күңел җылысын биреп, киләчәккә өмет уятып, терәк һәм таяныч булып яшиләр. Кадерле әтиебез һәм әниебез, бабабыз һәм әбиебез, сезне ихлас күңелебездән бриллиант туегыз һәм юбилейлы туган көннәрегез белән тәбрик итәбез. Нык сәламәтлек тормышыбызга ямь истәп, авырмыйча, кайгы-хәсрәткә юлыкмыйча, бала оныкчаларыгызның игелеген күреп, киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып яшәвегезне телибез. Киңәшләрегез, ярдәмегез, бала оныкларыбыз диеп изелеп яшәвегез өчен бик зур рәхмәтлебез сезгә. Üzgəlenip qala bəğirlər Əti-ənilərini sən şoqlarında Yaşayasaq idi qədirlər Rəhmətlimin Xudayıma Rəhmət
Әтияни, кадрлеләребез, икәү бергә тормыш кырдыгыз. Ничә еллар безнең өчен сыкланырлык үрнәк булдыгыз. Кытлы булсын бриллиант туегыз. Саулыкның сезгә кырышы, гел шатлыклар бүләк итеп яшәү, балаларның изге бурычы. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сезгә барсында. Аппак карлар кебек бәхет яусын, туган көннәрегез таңында. Без телибез сезгә әбекай, бабакай, саулык. Һәр вакытта булыгыз үз кешегездә. Сезне шулай исән имин күрү, бәхет бит ул безнең өчендә. Иң изге теләкләр юллап, балаларыгыз, кияү киленнәрегез, оныкларыгыз һәм оныкчаларыгыз дип төгәлләне әлеге котлау хаты. Кадерле Фуат Билалович һәм Ажирә Исхаковна, ылы юбилейларыгыз һәм сирәк кемгә бәхет итеп татыган бриллиант туегыз белән кайнар котлыйбыз. Бала оныкларыгыз сайлаган җырны бәйрәм бүләге итеп ирештерәбез. Turmuş ittəşlərin saylap yalğışmağanbız. Şuna da biz dağıllarda adaşmağanbız. Altın tuyda külməklər giyer bizəli. Partaydı matur yaşadık diyer bizəli. Yaratılıp da duymadık əli. Suyun şəşək atkan tojun kıymadı əli. Suyun şəşək atkan tojun kıymadı əli. Birgə ötəsi ömrünü çitəkləb günə, yaşar biz qədirləb günə, hürmətləb günə. Altın tuylaq külməklər giyer bizəli. Partaydı matur yaşadık diyer bizəli. Yaratılıp da duymadı əli. Suyun şəşək atkan tojun kıymadı əli. Suyun şəşək atkan tojun kıymadı əli. Farklıklarda parlap basıp durur güzeli. Bəxetlilərdən bəxetli bulur bizəli. Altın tuyda külməklər giyer bizəli. Partaydı natur yaşadık diyer bizəli. Yaratılıp da duymadık əli. Suyun şəşək atkan tojun kıymadı əli. Suyun şəşək atkan tojun kıymadı əli. Altın tuyda külməklər giyer bizəli. Partaydı matur yaşadık diyer bizəli. Yaratılıp da duymadık əli. Suyun şəşək atkan tojun kıymadı əli. Altın tuyda külməklər giyer bizəli. Partaydı matur yaşadık diyer bizəli. Yaratılıp da duymadık əli. Suyun şəşək atkan tojun kıymadı əli. Suyun şəşək atkan tojun kıymadı əli. Kıymadı əli.